Чынлап та 2 ел элек без шулай резолюция кабул иткән идек. Мин уйлыйм, без аны күп өлешен эшләдек, башкардык. Һәм менә Айратның фикерен кабатлап әйтәсем килә. Ярыймы менә икенче слайдны. Беренчедән, безнең 2 ел элек шулай ук бергә җыелгач, без ябылышы вакытында үзебезнең советны, идарәне сайладык. Анда 50-гә якын кеше кирде. Һәм аның структурасын без аз гына үзгәрттек. Һәм мин уйлыйм, бу безнең эшкә бик файдалы булды. Менә монда язылган сүзләр, ул татар телендә бик сирәк очрый торган сүзләр түгел, безнең структура турында әйтә. Димәк, безнең элек рәис урынбасарлары, алар, мәсәлән, Урта Азия буенча, Европа илләре диаспоралары буенча иде. Ләкин без уйладык та, менә ни өчен әле безнең бер көчле команда бар, Казанда эшли ул, һәм уйладык, менә безнең форумның баш мие дә, куллары да, менә рәис урынбасарлары да, алар Казанда тупланырга тиеш. Шуңа күрә дә менә сәхнәгә карасагыз, менә минем сул якта Рәдиф Кашапов утыра, ул менә рәиснең киңәшчесе. Шуннан соң Айрат Фәйзрахманов бергә алып бара, ул рәиснең урынбасары. Менә беренче рәттә күрәм мин Рашат Якубов, ул бүген 2 теллелек буенча чыгыш ясаячак, ул да урынбасар. Һәм әлбәттә инде җаваплы сәхәтип һәм пресс сәхәтип, һәм Гөлнас Бәдретдинне күрмим, ул да 3нче безнең рәис урынбасары. Димәк, менә һәр даим эшләп торган, җыелып, мөрәҗәгатьләр кабул иткән, хатлар язучы, менә ул орган, ул безнең менә шушы кечкенә генә, ул кайсы бер оешмаларда бюро дип атала. Без аны аерып сөйләп аерып исем кушып тормадык. Менә бу безнең команда. Һәм киләсе слайдны күрсәтегез әле. Менә без аны атадык, Татар яшьләре форумы, ул вакыйга һәм иҗтимагый оешма. Инде аны аңлатып киттек. Менә 4 көн эчендә безнең шундый зур вакыйга, бөтен илләрдән бергә җыелабыз һәм иң мөһиме, иртәгә без бергәләп шушы форумның советын, идарәсен сайлыйбыз. Һәм шушы совет, анда менә күп кенә татар оешмаларының вәкилләрен без инде алдан игълан иттек. Аларга мөрәҗәгать итеп кирергә шушы советка, һәм без бергә киңәшеп, шушы алдагы 2 ел эчендә бергәләп эшләячәкбез, иҗтимагый оешма буларак. Һәм әлбәттә, иҗтимагый оешманың нинди эшләү юнәлешләре бар? Ниндиләре бар? Менә без танышканда мин сораган идем, әйттеләр, бер юнәлеш ул яклау эше. Шулай бит, әгәр дә проблемалар чыгып тора икән, ниндидер мәгариф системасында безнең шишергә кирәк булган мәсьәләләр бар икән, тел мәсьәләсе бар икән, без һәр вакытта да аны үзебезнең телне, үзебезнең динне, гореф-гадәтләрне без шулай якларга тиеш. Шулай бит, яклау белән бергә бу юнәлешләрдә татар халкының мәдәниятен, телен, аны без үстерергә дә тиеш. Шулай бит, аңа өлеш кертергә тиеш. Ничек итеп без аңа өлеш кертәбез? Шушы юнәлешләрдә төрле проектлар башкарабыз. Һәм менә әле Айрат алып китмәде. Җитәкчеләр белән җыелышканда кичә мин үзем әйтеп киткән идем. Без төбәкләрдә булган, чит илләрдә булган татар оешмаларын шушындый социаль проекттан дип күрәбез. Чөнки проектлар эшләү, ул дөнья күләм тренд хәзер. Һәм ул зур эффект бирә. Чынлап та без аны үз эшебездә дә бик яхшы күрдек. Һәм мин уйлыйм, менә презентациядә дә мин әйтеп китермен, 2 ел эчендә ничек итеп без аны тормышка ашырдык, һәм сезгә дә шушы проектларны без тәкъдим итәбез, һәм шушы юнәлештә хәрәкәт итәргә тәкъдим итәбез. Киләсе слайд. Яхшы. Менә безнең иң яраткан һәм иң популяр чара, проект, ул Мин татарча сөйләшәм акциясе, аңа инде 11нче ел. Менә монда залда бик күп делегатлар утыра. Әйтегез әле, кайсыгызның илендә һәм шәһәрдә Мин татарча сөйләшәм акциясе менә уза? Яхшы, бик әйбәт. Менә күп кеше куллар күтәрде. Чынлап та шулай, мин кайсы аудиторияда гына сорамыйм, алар һәрберсе диярлек шушы акцияны белә. Ул бик каты үзгәрде, аның эчтәлеге хайран гына үзгәрде. Без аны
гала концертын Бауын урамында оештырабыз. 5-6 мең кеше шушы акция аша уза. Ләкин аннан алда, менә без быел санадык, бу акция эшенә 10 проект кергән икән. Димәк, бу ниндидер бер көнлек генә акция түгел, ә шундый проектлар җыелмасына әверелеп бара. Әлбәттә, моның эшенә керә ел дәвамында барган менә ике теллелек мәсьәләсенә караган проблемалар. Шуннан соң безнең башланып китә менә февраль аеннан Татарстанның мәктәпләрендә бәйге, мин татарча сөйләшәм бәйгесе. Шуннан соң без мин татарча сөйләшәмгә багышлап быел беренче тапкыр музыкаль бәйге оештырдык. Шуннан соң үз җиңүчегә сәхнә бирдек. Әлбәттә, ул Татарстан шәһәрләре буенча тур, Татар дозор уены, аның турында аерым әйтеп китәрмен димен. Һәм әлбәттә инде 26 апрель Габдулла Тукайның туган көне вакытында без Бауманда бергәләп җыелабыз. Һәм күп кенә регионнар, менә кем булмады, мин аларны чакырам, күп кенә төбәкләр безгә килеп, өйрәнеп китәләр бу акцияны. Мәсәлән, Сәйит төмәннән быел килгән иде, башка Киров өлкәсеннән килгәннәр иде яшьләр. Башкортстан безнең яшьләре 2 ел дәвамында килә шушы акцияга. Кайберләре алар монда стажировка уза. Менә бу акцияны ничек уздырырга, ничек татар телен популяр эшләргә. Һәм инде мин максатларын әйтеп тормыйм. Бөтенесе дә белә, бу татар телен популярлаштыруга һәм татар шәһәр мәдәниятын үстерүгә юнәлгән проект. Менә аста язылган яшь архитекторлар урам күргәзмәсе, татар альтернатив концерты, Татарстан мәктәпләрендә узыла һәм башкалар. Менә аңлыйсыз индеме, менә бик сирәк кенә татар яшьләре оешмасы күз алдына китерә, менә архитектура һәм татар телен бәйләп була дип. Чынлап та ул була. Чөнки дизайнерлар, архитекторлар, программистлар, алар замана профессиялары. Һәм әгәр дә без татар телен һәм татар мәдәниятен шушы замана профессиялары белән бәйләмибез икән, без артта калачакбыз. Һәм бу акцияны дәвам итәргә кирәк. Ни өчен дигәндә, хәзер безнең оялу юк, шулай бит. Мин татарча сөйләшәм, ниндидер кимсенү юк, мин татар телен белү дигәннән. Киресенчә, хәзер бу безнең өстенлеккә әверелде. Дөньяда 2 теллелек һәм 3 теллелек чын мәгънәсендә трендка әйләнде. Һәм төрле төбәкләр, илләр хәтта үзен шундый прогрессив, заманча ил, төбәк булып күрсәтәсе килә икән, ул үзен күрсәтә. Менә бездә 2 теллелек, бездә 3 теллелек. Һәм карагыз әле, Татарстан үзен шундый алдынгы төбәк, алдынгы республика булып күрсәтә. Һәм минемчә ул 2 теллелек Татарстанның зур өстенлеге. Ә татар яшьләренең өстенлеге рус, инглизме, башка телләр белән беррәттән аның үз туган телен белү. Әгәр дә сез татар хәзерге заман дөньясына ачык буласыгыз килә икән, һичшиксез сезгә татар телен белү кирәк. Менә шулай әйтелә. Киләсе слайд ярыймы? Бу безнең икенче зур проект. Сез аны якшәмбе көнне күрәчәксез, 4нче тапкыр оештырыла. Ул атала Печән базары фестивале дип. Сез беләсез, Казанда Печән базары урыны булган һәм 4 ел элек Тукайның үлүенә 100 ел иде. Без аны менә татар яшьләре белән искә алырга булдык. Һәм ул вакытта яңа команда белән җыелганда без уйладык, менә Тукайны ничек итеп искә алып була. Шулай бит. Була рәсми чара уздырырга, була конференция уздырырга. Ләкин без уйладык, Тукай һәм аның замандашлары бик прогрессив фикер йөрткәннәр. Һәм аларча фикер йөртсә, аларның тарафдарлары булса, мин уйлыйм, менә аны искә алу өчен менә дигән форсат була. Шулай бит. Шуңа күрә килеп чыкты шушындый проект. Хәзер без аны Татар бистәсендә, Кабан күле буенда уздырабыз. Ул былтыр без үзебездә көтмәгәндә шундый зур масштаб алды. 10 мәйданчык эшләнде. Менә монда цифрлар язылган име. Сез карыйсыздыр, нинди җиделәр бу. Менә 7000 кеше аның аша узды. Төрле төбәкләрдән, илләрдән менә татарлар килгән иде. Махсус шушы чарага килделәр. Шулай ук 70 ул дизайнерлар саны. Менә мин әйткән идем, замана кешеләре белән эшләргә дип. Менә хәзер безнең 70 татарча әйбер эшләүче яшь дизайнерыбыз бар. Димәк, бу кием салым, көндәлек кием салым, бу зәркән әйберләре, кул эшләнмәләре, йорт җиһазлары,
бала әйберләре, китаплар, һәм башкалар. Уйлап карагыз, кайсы милләттә әле 70 көндәлек өчен татарча әйбер ясаучы дизайнер бар. Мин уйлыйм, бик сирәк милләттә бар. Бу безнең чын байлыгыбыз. Чөнки көндәлек әйберләр бик сирәк татарча була. Шулай бит без хәзер белмим, кайсыгызның квартирасында шигүле шаршаулар бар, димме? Мин уйлыйм, бик сирәк кешедә бар. Ә менә бу дизайнерлар безнең мәдәниятне яңадан актуальләштерә, заманлаштыра һәм безнең көндәлеккә татар әйберсе кертә. Һәм менә мин бер үрнәк китерәсем килә. Пермь өлкәсендә бар шундый бер кыз дизайнер. Аның компаниясе бар, Әкият дигән, димме? Ателье дип атала микән? Ул шундый матур татар дизайнеры, татар төсмере кергән күлмәкләрдәге көндәлек өчен. Һәм ул бик матур, аның бизнесы чәчәк ата, һәм уйлап карагыз, Пермь татар булмаган шәһәр бер саныймы? Һәм дизайнер уйлый, бу бөтен кешегә кызык булачак дип, һәм аны ясый. Һәм без аны менә ел сайын чакырабыз. Шушы дизайнерларга мин зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Һәм менә Печән базары фестивале, ул аның интеллектуаль өлеше дә бар. Ул уку паркы дип атала. Менә монда санап кителгән име фото мәйдан, кисек баш сәнгать объекты, ашкор, сәяхәтләр юл күрсәткече, гыйлем журналы чыга, аерым букинистлар, уку паркы. Мин моны дәвам итә алам. Анда уннан артык мәйданчык ясый һәм һәрбер мәйданчыкны татар яшьләренең бер берләшмәсе үз өстенә ала. Әгәр дә безнең шул хәтле күп берләшмәләр бар икән, димәк безнең шәһәр мәдәнияты һич югы менә субкультура буларак, әле бәлки зур шәһәр мәдәниятына без яшьләр әле үсеп җитмәгәндер бәлки. Ләкин бу юлга инде төпләп басканбыз, димәк. Киләсе слайд, мөмкин булса. Инде акыл фабрикасы мәктәбе турында күп әйтелде. Мин артыгын тукталып тормыйм. Без аны 4 тапкыр уздырдык. Һәм менә мин бер чагыштыру гына китерәм. Гадәттә миннән сорыйлар. Тәбрис ни өчен менә син шундый татар дискотекаларына скептик рәвештә карыйсың дибиме? Мин әйтәм һәрвакыт. Менә без проектларны уйлаганда һәрвакыт карыйбыз. Татар яшьләре нәрсәгә тартыла? Нәрсә кызыксындыра аларны? Һәм чынлап та хәзерге тренд ул белем алу. Безнең информацион эпоха һәм кеше өчен яңа белем алу, ул аның яшәү нигезенә, яшәү мәгънәсенә әверелә. Һәм без еш кына күрәбез, инженер булсынмы ул, укытучы булсынмы ул, алар төрле лекцияларга йөри башлый, белем алыр өчен. Аның бәлки профессиясе белән бәйле булмаган темага да. Һәм без уйладык, ни өчен әле дөньяда шундый проектлар була торып, белем бирә торган проектлар була торып, үзебезнекен татарча оештырмаска. Темасы булсын актуаль, дөньяда танылган, кызыклы тема булсын, һәм без аны татар телендә алып барабыз. Һәм без тема белән кызыктырачакбыз. Һәм бу чынлап уңышлы булып чыкты. Без аны парлы тема итеп сайлыйбыз. Әне дискотека турында башладым, фикерне тәмамламадым. Димәк, без гадәттә проект ясаганда әйтәбез, менә нинди проблема бар безнең, нинди яңалык дөньяда бар име? Һәм акыл фабрикасын әйттем инде, ни өчен шулай туган име? Чөнки белемгә омтылу бар яшьләрдә. Менә без ул ихтыяҗга җавап итеп шушы проектны ясыйбыз. Ә менә дискотекага килгәндә безнең андый проблема юк, ничек итеп күңел ачырга. Шулай бит? Без шәһәргә чыгабыз, яисә урамга чыгабыз, безнең шунда ук 1000 ысул бар, ничек итеп күңел ачырга. Шулай. Аңа тагын 1001 ысул уйлап торасы юк. Чаралар булырга тиеш, мәгънәле, тирән һәм ниндидер проблематикага нигезләнгән. Һәм без гадәттә сайлыйбыз теманы ике тема сайлыйбыз. Берсе ул безнең идеологияның нигезе, мәсәлән, тарих, һәм икенче өлеше киң җәмәгатьчелекне кызыксындырган тема, туризм. Мәсәлән, тарих һәм туризм. Бала тәрбиясе. Хәзер бит өченчесен без уздырдык, ялгышмасам, менә Динара өченчесен сездә уздырдык. Өченче акыл фабрикасын без инде Әстерханда уздырдык, име? Анда тирә-яктагы бөтен төбәкләрдән яшьләр җыелган. Бу бик уңышлы булып чыкты. Менә цифрларын күрәсез экранда. Рәхим итеп киләсе слайд. Акыл фабрикасында тагын бер сүз әйтәсем килгән. Димәк, монда без акыл фабрикасына фәкать эчтәлек белән генә шөгыльләнәбез.
һәм эчтәлек белән шөгыльләнгәч, ул тирән, яхшы килеп чыга һәм күп кенә төбәкләрдән, илләрдән кешеләр белем артыннан теләп киләләр. Шулай бит, бөтен чыгымнарын каплап. Һәм менә тагын бер проект, аны әйтмичә булдыра алмыйбыз, ул татар дозор квест уены. Хәзерге вакытта 31 команда катнаша. Төрле вузлардан, төрле мәктәпләрдән балалар җыелып, команда белән шәһәр буйлап шундый кичкенә генә сәяхәт итәләр. Бу да бик кызыклы формат. Фақат татар яшьләре өчен генә түгел, чөнки безнең күп кенә шәһәрләрдә татар бистәләре бар, татар йортлары бар, истәлекле урыннар, һәйкәлләр бар. Һәм гадәттә без кайсыдыр шәһәргә барганда, кайсыдыр төбәккә чыкканда, хәтта яшьләр кайсы берсе белеп тә бетерми ул тарихны. Безгә кызык, менә без кая барабыз, анда нинди татар урыны бар. Ул әйберләрне безгә яшьләргә күзәтеп торырга кирәк. Йортлар таушалмыймы? Аның эчтәлеге кызыкмы? Эчтәлеге булмаса, менә без татар бистәсенә ул матурайды, аның бинасын төзекләндерделәр. Һәм ни өчен без печән базары мәсәлән ясыйбыз? Чөнки бина белән генә хәзер беркемне дә аптыратып булмый, шулай бит. Биналар күп. Аның кызыклы эчтәлеге булырга тиеш. Һәм бу татар бистәләре, бу татар йортлары кайчандыр безнең шундый байлар тарафыннан төзелгән. Алар кызыклы эчтәлек белән тулыландырылырга тиеш. Һәм менә татар дозор уены да яхшы, тизгин хәзер. Ардыгыз еметерләр. Димәк, татар дозор уены. Киләсе слайд җибәрә торыгыз, мин татар дозор турында ике уй. Ул безнең шушындай ике теллелекнең аудиты. Biz яшьләргә өйрәтәбез, үзебез дә игътибар итәбез. Менә элмә такталары ике телдә язылганмы? Менә соңгы Фәннәр академиясе эзләнүләре буенча Казандагы 5% элмә такталары белән мәсәлән ике телдә язылган. Шулай бит. Ни өчен язылмаган? Менә кешеләр кайвакыт үзләре дә җавап бирмиләр, белмиләр. Онытканбыз, ничектер уйламадык. Менә аның өчен яшьләрне өйрәтергә кирәк. Алар аңа игътибар итсеннәр, шул кешеләргә, төрле ширкәтләргә мөрәҗәгать итсеннәр. Әйдәгез әле татарча да языгыз, татарча язсагыз без күбрәк сезнең кибетләргә йөриячәкбез. Һәм башкалар. Махсус вакыйгалар, зиратларны барлау, кичкенә генә концертлар, шәһәр концертлары оештыру, татар телендә фән, түгәрәк өстәлләр оештыру. Киләсе слайдны мөмкинме? Менә бөтенесен дә сез аны күрә аласыз. Безнең татфорум дигән хэштег буенча безнең рәсми аккаунтлар бар, аларга керерсез. Киләсе слайд. Менә бу сезнең белән ничек аралаштык, бу 2 ел эчендә Оренбур, Башкортстан, Башкортстанга иң еш йөрелде. Красноярск шәһәре, Түбән Новгород, Әлмәт, Чистай, Ярчалы, Арча, Яшелүзән, Татарстанны бер кайчан да онытмыйбыз. Новосибирскка һәр елны барабыз. Мәскәү, әлбәттә. Киләсе слайд. Бик мөһим эш, менә һәрбер оешманың үсеше, ул якын тирәдәге кече халыкларга шундый ук шушы технологияларны бирү. Менә аның белән дә без шөгыльләнәбез. Менә фотода Сахи яшьләре, алар белән бик дуслаштык. Киләсе слайд. Волонтерлар белән эшләү бик яхшы системага салынган, анысы турында тәфсилләбрәк үзебезнең секциядә сөйләрмен. Киләсе слайд. Махсус чаралар, шәһәр күләме узатырган. Менә бик мөһим чара, проект турында мин әйтеп китмәкче идем. Менә Искәндәр абый Гыйләҗев монда утыра, ул шушы бәйгенең бер жюриның берсе. Һәм мин нәрсә әйтәсем килә? Менә без һәр вакыт әйтәбез, безгә милли кадрлар җитми. Төбәкләрдә, илләрдә милли кадрлар ул кемнәр? Ул яшь галимнәр һәм сәнгать, мәдәният кешеләре. Һәм аларга мотивация бирер өчен, яшьләр өчен. Менә дөнья күләм таралган шундый формат бар. Ул целевая стипендия. Максатчан шундый стипендия бирү. Шулай бит. Менә Тампра җәмгыяте игълан итте. Менә әйдәгез башта эшләп карыйбыз, 1000 евродан башлыйбыз. Менә татарлык буенча, татарны өйрәнү фәне буенча яшь галимнәр кемнәр эшли, аларга стипендия бирәләр. Менә хәзер дәвам итәселәр килә сәнгать буенча. Менә аның бәйгесе сентябрь башында билгеле була. Менә чит илләрдә булган шушындый җәмгыятьләр. Ул җәмгыятьләр өчен зур акча түгел, ләкин яшь студентлар, яшь галимнәр өчен зур мотивация.
Бу хәрәкәткә кушылыгыз, шундый стипендиялар, фондлар, алар безгә бик кирәк яшьләргә. Киләсе слайд. Менә безнең Казаныш, менә сыйфат турында, проектлар турында әйткәнем, Казанышларның берсе дөньяда 114 татар яшьләр оешмасы хәзер бар. Хәзер инде ул күбрәктер дә, менә форумга әзерлек вакытында күбәйгәндер дә. Киләсе слайд. Димәк, калган информацияны безнең сайтта, безнең хэштеглар буенча таба аласыз. Киләсе слайд. Киләсе слайд. Бу мактану иде. Хисапны тыңлаган өчен бик зур рәхмәт. Хисап тәмам.